Җәмәгать транспортына хәзер QR-кодсыз кертмиләр. Бу карар 22 ноябрьдән республика буенча хәрәкәт итүче барлык транспорт чарасына да кагыла. Зәй халкы бу яңалыкны ничек кабул иткән? Моны безнең иҗат төркеме 4 маршрут автобусын көткән пассажирлардан сорашты. Минем менә QR-кодым бар. Автобусларда еш йөрергә туры килә. Тукталышларда транспорт көтеп торучы халыкның барысы да QR-кодлы. Код бар, вакцина турында белешмәде, тик автобусы гына күренми диләр алар. Чыннан да линиядә булырга тиешле 3 автобусның бүген берсе генә халыкка хезмәт күрсәтә. Шунлыктан интервал вакыты да үзгәргән. Если так будут проверять, конечно, вообще кошмар будет один. Она еще реже будет ходить. И так-то не как вот в пределах. Это же увеличивает время. Араларында вакцинаны махсус җәмәгать транспортында йөрү өчен ясатучылар да бар. Специально я это прошел вакцинацию, чтобы в автобус приходится ездить из-за этого. QR-код автобус ишегеннән кергән вакытта түгел, ә пассажирларга билет сатканда тикшерелә. Моның өчен кондукторларга махсус программасы булган телефон биргәннәр. С QR-кодами ездят и, получается, со справками, которые медотводы. QR-коды булмаган пассажирлардан салоннан чыгуны таләп итәләр. QR-код алырга өлгермәгән кешеләр шулай ук такси хезмәтеннән вакытлыча файдалана ала. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.